Hamıгыз, bugün biz Башкорт халык йырдарын башкаруу үзенчәлекләре хакында, эстрада йырдарын гына түгел, халык йырдарында оста башкаручы, яшь талантлы йырчы Айгиз Ханов менән әңгәмә карабыз. Hamıгыз, Айгиз. Hamıгыз. Башкорт йырдарын башкаруу үзенчәлекләре хакында һөйләп үтәгезсе. Башкорт халык йырдарын башкаруу бик еңелдән түгел. Һәр бер халык йыры ул истәлекле берәй вакыйга яки кеше язмышына багышланып язылган. Образлы итеп башкаруу өчен йырдың тарихын, истәлеген белергә кирәк. Айгиз, безнең тыңлаучыларыбызга ла берәй йырды йырлап, уның тарихы хакында һөйләп үтәгезсе. Мин бүген башкорт халык йыры Кахым түрәне башкарырга уйлайм. Кахым түрә Кахым Мырдашев 1813-1814 елларда сит ил походларында катнашкан рус армиясында башкорт полкы командиры. 1812 елгы Наполеонга каршы ватан сугышында 28 башкорт полкы оештырыла. Улар Россия армиясы сафында төрле походларда катнаша. Наполеонга каршы сугышта Парижга барып җитә. 1798 елда Башкортстанда кантон системаһы урнаштыра һәм башкорттар хәрби сословиягә әйләндерелә. Улар Россия дәүләтенең көньяк-көнчыгыш сиктерен хаклай. Төрле хәрби походларда катнаша. Шулай Кахым Мырдашев та хәрби хезмәттә тора һәм 100дән артык кешенең командиры була. Кахым Мырдашев Петербург хәрби академиясын тамамлап, полковник дәрәҗәсен ала. Уның түрә кушаматы башлык, әфәнде дигәнде аңлата. Ватан сугышында башкорт полктары күрһәткән патриотизм һәм батырлык бүгенге көндәргә тиклем яшәй. Халык улар турасында рәваяттәр һәм йырдар иҗат итә. Сугыштан кайтып килгәндә бер урыс майоры көнләшеп агы үсерә. Кахым түрә йыры ошо турала. Бүген миңа аккомпанемент белән ярдәм итә Башкортстан дәүләт концерт залы солисты Земфира Рашитова.
Рәхмәт, Айгиз, Земфира. Шуның менән беҙгә хушлашырға ваҡыт. Киләһе күрешкәндәргә тиклем. Һау, сәләмәт булығыҙ. Һау булығыҙ.